Беренче чиратта әлбәттә инде телевизордан, ләкин менә хәзер бик рәхәт каравы социаль челтәрләрдән сезнең аккаунтларны күзәтәбез. Менә ВКонтактедагы рәсми сәхифәгез бик актив эшли, шуннан яратып карап барам. Динара Миңнекаева безнең даими тамашачы, үзе дә журналист. Хәбәрләрне, татарлар турындагы тапшыруларны аеруча яратып карыйм. Әмма эш күп булу сәбәпле күбесен үз вакытында күреп өлгермим. Соңыннан социаль челтәрләрдән карыйм ди ул. Уңай ягы дип әйтик инде, bir социаль челтәргә генә бәйле булмавыгыз. Чөнки берсен алып барганда калган аккаунтларыгыз да шул дәрәҗәдә актив эшләгән. Шуңа күрә үземдә мин шулай алып барырга тырыштым үз сәхифәләремне. Шуңа күрә бер күчү буенча авырлыгы булмады. Актуаль, яңа һәм гел бергә атлыйсыз, шуңа күрә бик рәхәт. ТНВ бүгенге көндә ВКонтактеда аеруча актив. Андагы сәхифә 2 телдә алып барыла. Язылучыларның гомуми саны 50 меңнән артык. Булгар радиосы да бу челтәрдә күптәннән, аларның виртуаль дуслары 42 меңгә якын. 2 атна элек чит ил платформасына керү шикләнү сәбәпле ВКонтактега язылучылар саны сизелерлек арткан. Хәзер безнең ВКонтакте, Одноклассники социаль челтәрләрендә актив язылучылар күренә. Мәсәлән, безнең ВКонтакте 3500 кешегә артты бу атнада. Без халык белән һәрвакыт элемтәдә, алар безгә үзләренең реакцияларын җибәрәләр, комментарий калдыралар. Безнең яңалыклар белән кызыксынучылар чит илдә дә бар. Мәсәлән, Германия, Казахстан, Белоруссиядә. Без бер социаль челтәр белән генә шикләнмибез. Одноклассники, Telegram, Яндекс, Дзенда да активлык зур. Һәрберсе дә 2 телдә алып барыла. ТНВны тагын каян тауып була дисезме? Рутюбтан. Бутулайым Россия интернет-платформасы һәм YouTube'ка менә дигән алмаш. Монда яңалыклар, иртәнге тапшырулар һәм инде аналитик программаларны да карап булачак. Чит ил платформасыннан язылучыларның 20-30% башка каналларга күчәчәк ди СММ белгечләр. Булган аудиторияны тулысынча саклап калу мөмкин түгел. Әмма электән үк бер генә социаль челтәргә өстенлек бирмичә, төрлесен алып баручылар бүген ота. Если брать телеканалы и телеканал ТНВ в том числе... ТНВ аудиториясына килгәндә, әлбәттә, аның язылучылары канал белән бергә калачак. Башка интернет-платформаларга күчәчәкләр. Бу авыр, әмма кызык вакыт. Хәзер яңа алымнар сынап карарчак. Безнең аккаунтларны табу бик җиңел. Моны хәзер үк эшләп карарга мөмкин. Кәрәзле телефоннарыгызны алыгыз да аның камерасын телевизор экранына төбәгез. Бер мизгелдә QR-код аша ВКонтакте, Рутюб, Телеграмга күчеп була. Димәк, очрашырбыз. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.